Selam Vanya. Selam Azile. Selam Tatar yaşları. Görüp duram keyifleriniz bik şep. Şep bulmazsa indi Vanya. Biz bit nihayet koşunu zattık. Biz Azile bilen Mart'ın ikinci gününde atnağa yumğaq yasırığa takdim etemiz. Efirde yigit kızlarının kötü balıngan uçraşı uğruna yaşlar to'xtalishi. Yoz kelyuvining tüp haberçilari ul albatta qushlar. Dostlar, eğer de siz piku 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 degan tovuş işitseniz demek yoz keldi. Eshik. Piku piku piku. Hadi sen şun parodiyası. Seni şunda belgeler bulsa jiberge kerak. Yok Azile, benim birinci şirat. Benim birinci şiratta Semruh tantanasında katnaşasım kele, belki mine de Salat stipendiyasını alıp bakıtı yılmayın. Lekin bu yıl aynı sen soğa kaldın çünkü Semruh yıl premiyelerini topşırу tantanası uzdu. Kimler әлеге isimге layık bulgan bu turda olдағы reportajda. Егерме 5 ел bu нинди зур вакыт аралыгы. Безнең тамашачыларыбызның хәтта һәрберсенә аны кадәр яшь тә юктыр әле. Әмма Татарстанның иң зур яшьләр оешмасына бүген 25 яшь һәм без аны туган көне белән котларга дип килдек. Biz Salat Arslan klubu һәм без Salat 25 ел котлыйбыз. Команда Benim dilegim Salatga kundan kun tag'in da shulay motor etib usarga bik aybat so'zlar. Salatga bizning o'z rahmatlarimizni bildiramiz, chunki bunday mumkinliklar bunda g'ina bo'la. безнең бәләкәчләр безне алмаштырсынга шулай һәр буын үз өлешен кертеп барсын дип телим. Чөнки Салат ул мөмкинлекләр мөхите. Мен Salatga шуны теләк, елдан ел нәкъ үсеп барырга, күбрәк төрле проектларны чыгарырга. Ләкин аеруча ничек урыс әйтмешли, работать над количеством, от качеством тоже ансыда кирәк. Шунысын да телим. Кадерле Салатым, 25 еллыгың белән һәм инде менә гасырның чириге узды, тагын да 100 елга җитеп, 200-400 миллион ел яшәргә насыйп булсын. Ура! Үсеш. Гел алга. Яңа үрләр, яктылык. Мәхәббәт. Әлбәттә уңышлар. Салат яшаулы клубы Салатны ярата. Менә хәзер татар халкының киләчәктәге үсеш стратегиясын тикшерәләр бөтен җирдә әйне. Анда татарларның милли университеты да кашандыр ачылачак дигән сүз бар. Менә мин бөтен сәлкешләрне, сәләтле, акыллы яшьләрне шул университетның беренче курс студентлары итеп күрергә телим аларны. Salatның туган көне Semruh ел премиясын тапшыру тантанасы белән бергә узуын онытмаска кирәк. Бу ел әлеге чарада бик күп яңалыклар кертелгән иде. Күзгә күренмәс көчнең сине җирдән күтәрә һәм чиксез күккә алып менә торган. Зарина Вилданова белән Айдар Сөләймановның Salat гимнын яңаша башкарулары һәр тамашачыны таң калдырды. Сәләтлеләр өчен бүләк иҗади номерлар гына булмады. Чөнки Semruh премиясе ул күптәннән күрешмәгән дусларны бергә җыю урыны. Мында 18 елның ел айдаманы исемен горур йөртүче Зарина Халилова. Зарина, без сине котлыйбыз. Зур җиңү белән. Бу җиңүдә кемнәр өлеш кертте дип саныйсың?
Бу җиңүдә әлбәттә минем әти-әнимә зур рәхмәт әйтәсем килә, чөнки алар мине кичкәдән сәләткә бирделәр, сәләттә үстерделәр. Һәм икенчедән мине шушы сменаларга алучы баш җитәкләремә һәм дә инде сменада бергә эшләгән әйдәманнарга без алар белән бергә эшләп шундый зур тәҗрибә алдым һәм менә шундый статуэткага ия булдым дип әйтсәм була. Без котлыйбыз, әлбәттә истәлеккә уртак бер фото ясыйбыз. Ильяс, син безнең сәләт стипендиясенә лаек булдың. Ни өчен сиңа тапшырдылар дип уйлыйсың шушы номинацияны? Беренчедән үк менә бу җиңү минем командага башлана, сәләт үзенең командасына. Аларның ярдәме белән мин менә бу сертификатны алдым. Шушы стипендияны син нәрсәгә тотарсың дип уйлыйсың? Укуга мин КФУ укучысы, программист. Шуңа күрә миңа төрле жесткий диск, драйвера дигән әйбер кирәк. Менә шуңа китәр дип уйлыйм. Алдагы сюжетны караганнан соң шуны да куйдым, Ваня, безнең Алгарыш сәхифәсенә күрсәтерлек яшьләребез мулдан икән бит. Бик дөрес әйтәсең, һәм алдагы кунагыбыз белән якыннанрак танышканчы, әйдәгез аның Instagram битенә күз салыйк, нәрсә дип яза икән ул анда. Блокчейн, биткоин, кейс кебек сүзләрнең мәгънәләренә төшенәсегез килсә, миңа мөрәҗәгать итегез ди ул. Әйе, дуслар, бүгенге Алгарыш сәхифәсенең кунагы Ислам Шәрифуллин. Гадәттә Алгарыш сәхифәсе кунаклары үзләре безгә студиягә киләләр. Ә бүген киресенчә без килдек. Хәзерге вакытта исламның киңәшмәсе бара, ләкин без шыпырт кына киргә буттык. Алгарыш елыннан атлаучы Ислам Шәрифуллин Татарстанның Икътисад министрлыгында муниципаль берәмлекләрдә кече һәм урта эшмәкәрлекнең стратегик үсеше бүлеге җитәкчесе, бизнес-кейс клубын башлап җибәрүче. Хәзерге вакытта Федераль университетның Икътисад һәм финанслар институтында аспирантурада укый. Ислам, иң элек инде әлбәттә синең үзең белән танышып китәсе килә. Кайсы яклардан син кайларда укыдың? Кыскача гына сөйләсәк, мин үзем Молодежь якларыннан, Молодежь ягында үстем, шунда төрле конкурсларда, төрле мероприятиялар, төрле мәдәният мәйданчыкларында конкурсларда катнашып, мәктәптә укыганда үземне төрле якларда үстерергә тырыштым һәм бүгенге көндә Казанда Икътисад министрлыгында төп эшемне алып барам. Һәм инде менә шушы министрлыкта эшләү бәхете ничек елмайды сиңа? 2013 елдан бирле мин үзем эшмәкәрлек юнәлешендә эшемне алып барам. Без бизнес-кейс клуб исемендәге оешмабызны булдырдык 2013 елда. Шул оешмада яшьләр безгә төп проблемаларын, ул эшмәкәрлек, мин киләчәктә кем булырга телим, эшмәкәр булсам, ничек мин бу юлымны ничек башларга тиешмен дигән сорауларга җавап бирергә 2013 елдан бирле яшьләргә булышабыз. Инде бүгенге көндә 10 меңнән артык яшьләр безнең төрле проектларыбызда катнаштылар һәм көннән-көн аларның саннары артып бара. Саннары арта дисәң, алар аны кайдан белә алалар? Бу мәгълүмат кайда язылган, кайда теркәлгән сезнең? Безнең төп эшебез ул Казан Федераль университетында алып бара. Мәгълүматны без социаль челтәрләрдә дә, Instagram, Контакт, ул үзебезнең бизнес сайтыбызда бар. Шулай ук без актив һәр университет белән дә бергә эшлибез. Шулай ук менә министрлыклар белән, алар безгә бөтен өлкәдә дә ярдәм итәләр. Син әйттең, яшьләр бик омтылалар, бик күп киләләр дип әйем. Менә минем дә үз эшемне башлыйсым килә. Әлегә уйламадым нәрсә башлыйсым килә мин. Тукта, юк. Хәзер хәтиз генә 3 секунд эчендә уйлыйм. Мәсәлән, минем матурлык салоны ачасым килә ди. Менә миңа бу эшне башлау өчен ни эшләргә кирәк? Һәр эшне башлаганда беренче чиратта теләк кирәк. Теләгәч, аннары инде максат бар икән. Бу максатка без төрле бизнес-планнар булдырырга өйрәтәбез. Ләкин безнең кейс методикасына килгәндә, без бит яшьләрне
инде булган салоннар, кем инде бу салоннарны елдан ел үстерә, франшизалар булдырган, шундый эшмәкәрләр белән таныштырабыз. Аларның булган кейсларын яшьләргә күрсәтәбез, сөйлибез. Матур сүз кейс бүлдерәм сине, мәгънәсен безнең яшьләребезгә дә аңлатып китче. Кыскача гына әйтсәк, кейс методикасы ул яшьләргә төрле бизнеста булган актуаль проблемаларны күрсәтеп, аларга шул проблемаларны өйрәнеп, үзләренең бизнесларын булдырырга ярдәм итә. Бу методика ул инде күптәннән совет чорларында да аны менә ситуационный модель бизнесы дип тә йөртәләр. Бу модель безгә чын бизнесны төпнең эштән күрергә ярдәм итә. Без кайчан өйрәнәбез шул проблемаларны, без инде беләбез. Менә сез әйтеп үттегез бит, салоныгызны булдыра телибез. Менә ул салон булдырган кешеләр инде ниндидер проблемалар белән үзләренең эш вакытларында очрашкан. Инде ул сорауларга җавап та тапкан. Менә бу сорауларга без инде өйрәнә башлагач, безнең бу кейсларыбыз күбрәк булган саен, без бизнесны бүгенге көндә эшмәкәр булырга мин әзер дигән җавапка тизрәк киләбез. Синең Instagram битеңдә дә карап барабыз. Менә бер генә дә буш секундың, минутың юк синең. Әйдә менә монда утырып сөйләшик әле. Безнең бик шагыйрыбыз Габдулла Тукай шулай дип әйтеп үткән. Исабилар эшләгесез, иң мөхәддәс нәрсә эш. Эш агачы һәр вакытта бик юмарт китерер җимеш. Менә җимеш инде аны шул эшмәкәрнең ул нәтиҗәсе. Эштән бераз гына читләшеп, әле синең шәхси тормышыңа да күз салыйк, Ислам. Менә моннан кала шушы Икътисад министрлыгында эшләүдән кала, син тагын нәрсәләр белән шөгыльләнәсең? Гомумән, шөгыльләнергә вакыт каламы? Андый буш вакытлар буламы синең? Һичшиксез, менә без эшмәкәрләр белән дә, бизнесменнар белән дә күрешкәндә, без аны йөртәбез, менә компетенциялар бар безнең, һәм күнекмәләр. Аны бүгенге көндә hard һәм soft skill'лар дип йөртәләр. Менә уңышлы булырга теләсәң, менә эшмәкәрләргә дәгән, мин бүген эшмәкәр булам дигән теләктә булсаң, ул беренче чиратта үзенең компетенцияларын булдыру. Инде аны булдырыр өчен көндәген ул спорт белән дә шөгыльләнергә кирәк. Мин үземнең карате белән дәгән, мин 7 ел дәвамында карате белән шөгыльләнәм. Бүгенге көндә мин үзем өчен спортзалга йөреп, шулай ук каратены онытмаска тырышам, шулай ук шахмат уйнарга бик яратам. Күнекмәләр шул очракта гына үсә. Кайчан без көндәген тырышабыз, баштап кала түгел. Менә иң зур безнең проблема ул без башлыйбыз һәм ташлыйбыз. Ләкин башлаган эшне җиренә җиткергә кирәк. Синең дә тәҗрибәң күп, менә кешенең йөзенә карап, бу чынлап да эшмәкәр була ала дигән инде шундый характеристика бирә аласызмы сез кешегә? Әллә юкмы? Әллә андыйга үтелмәдегезме? Мин бу сорауга булай дип җавап бирдем. Һәр кеше дәгән эшмәкәр булырга әзер. Һәм бүгенге көндә моның өчен Икътисад министрлыгында да төрле инструментлар булдырылган. Ул менә микрозайм, ул безнең төрле гарантийный фонд инструментлары, алар барысы да бүгенге көндә эшмәкәрләргә булышалар. Ләкин икенче ягы бар. Мин бүген эшмәкәр булырга дигән җавапка җавап табыр өчен төрле мероприятиеларда катнашырга кирәк. Төрле кешеләр белән очрашырга, төрле фикерләр тупларга. Шул очракта гына мин үземнең төп менә ниша диябез без аны эшмәкәрлектә. Төп нишаны табып була. Шул очракта бу эшмәкәрләрне мин күрәм, алар бик уңышлы үз эшләрен алып баралар. Менә бу әлбәттә инде безнең яшьләребезгә иң матур теләкләр булгандыр, Ислам. Рәхмәт сиңа. Һәм чынлап та мин инде матурлык салонының турында былай гына сүз башламадым, чөнки киләсе сюжетыбыз безнең нәкъ менә шундый кызларыбыз турында, алар да үзләренең матурлык салонын ачканнар. Ничек ачканнарын әйдәле бергәләп карап китик. Матурлык ул беренчедән кешенең эчке дөньясы бай булудыр. Һәм шул эчке дөньяның байлыгына туры китереп инде аның тышкы күренеше дә гүзәл күркәм булырга тиеш. Һәм нәкъ менә шуның өчен мин матурлык салонын ачарга булдым. Минем күңелем төште бу юнәлешкә. Исеменә килгәндә мин үзем милләткә гашык кеше, милләткә тугры кеше дип әйтим инде. Һәм шуңа күрә исемен дә Яз дип сайладым. Яз ул минем
туган ел фасылым беренчедән, икенчедән язу матурлык белән ассоциациягә килә, һәм өченчедән язу миллилек белән шагылыш таба минем өчен. Һәм безнең үзебезнең логотипта да шуша милли орнаментлар бар, һәм менә үзебезнең дизайнерга да мин шундый үтенеч белән мөрәҗәгать иттем. Безнең логотипта ниндидер бер милли стиль булырга тиеш дип. Һәм менә студияда да инде шундый постерлар белән аны тулыландырырга тырышабыз, шушы стильне саклап калыр өчен. Хәзер инде бик күп төрле процедуралар бар, бик күп төрле салоннар, студиялар бар. Ләкин шуңа да карамастан, минемчә, иң мөһиме ул үзеңнең табигый матурлыгыңны, үзеңнең үзенчәлегеңне югалтмаска кирәк. Һәм бары тик аны уңай якларыңны тагын да күбәйтеп күрсәтер өчен менә шушы студияларга йөрергә кирәк дип уйлыйм. Яшьләрегез матур булсын дисәгез, аларны һәр вакыт карап тору мөһим. Мәсәлән, салкынча су белән юу, төрле маскалар турында да онытмаска кирәк. Махсус маскалар белән чагыштырганда, табигый маскаларның файдасы күпкә зуррак. Хәзер керфекләрне үстерүдә бик популяр күренеш. Бу процедура бик күп сабырлык һәм вакыт таләп итә. Бу процесс күпме вакыт барырга мөмкин? 2 сәгатьтән 3-кә кадәр. Иң загы 4-ләргә була инде кайсы вакытларда. Бер күзгә ничә керфек ябыштырырга кирәк шутлаганы юкмы синең? 150-дән 300-гә хәтлек. Матурлыкка омтылып яшәгез. Ишетми, белми, күрми калма. Казанда Түбәтәй Тауэр яңа күзәтү манарасы төзелер дигән имеш-мимешләр йөри башлады. Яңа туристлык объекты Казан Арена стадионында урнашачак. Хәзерге вакытта архитекторлар әлеге манараның планын төзиләр. Әйе, Түбәтәй Тауэр татар милли баш формасында булачак, һәм анда төрле сувенир кибетләре урнаштырылыр дип көтелә. Баш формасы? Кызык, нинди булыр икән ул? 6 март көне 15 сәгатьтә Кариф исемендәге яшь тамашачы театрында Дулкыннар бәйгесенең гала концерты узачак. Әлеге музыкаль программада сәнгатькә, иҗатка гашыйк булган яшьләрнең чыгышларын күрергә һәм җиңүчеләрнең исемнәрен ишетеп булачак. Ә менә Казан кооператив институтында татар мәдәнияте үзәге ачылды. Анда нәрсә күрергә мөмкин? Алдагы репортажда. Күптән түгел татар милләте өчен тарихи вакыйга узды. Казан кооперация институтында татар мәдәнияте үзәге ачылды. Безнең өчен бик әһәмиятле мәсьәлә бездә укый торган студентларда милли мәдәният культурасы тәрбия бирү. Менә хәзер бит инде карасак статистиканы, безнең институтта 6500 студент укый, аның яртысы Казаннан, яртысы авыллардан килеп укыйлар. Менә Казанда укыган студентлар бик тә татар телен өйрәнәсе килделәр. Бик тә инде менә татар теленнән башка татар китапларын укып, гореф-гадәтләрен, татар артистлары белән очрашасы килеп торалар. Шуңа күрә без инде уйладык, бик кирәкле фикер бу дип, безнең институт базасында шундый милли үзәкне ачып җибәрү. Без бик тә шатбыз, безнең институтта шундый чара үткәнгә, төрле татар язучыларын күрүгә. Без татар телене яратабыз һәм аны үстерәбез. Үзем татар телене ул ничектер синең киләчәктәге балаларың да шул телне ул бик мөһим әйбер. Әгәр дә син татар телене беләсең икән, син үз балаларыңа өйрәтәләчәксең, алар да үз балаларына. Һәм бу әлбәттә татар телене белмәүне һәм аны дәвам итүне бик зур булышыр дип уйлыйм. Кыштан соң витамин җитми. Витаминоз. Нишләргә? Әлбәттә инде җиләк җимеш ашарга һәм Шаян ТВ каналын карарга кирәк. Әйе, дуслар, сезнең өчен тагын бер яхшы хәбәр бар. Безне хәзер Домру операторының 32-нче яисә 51-нче төймәдән эзләп табарга була. Ә без исә Илһам Лайфка тукталыйк. Иҗатны яшәү рәвеш итеп сайлаган яшьләр үзләренең насыйп ярларын да нәкъ менә шушы өлкәдән сайлыйлар. Бүген Илһам Лайфта кунакта яшь сәләтле Татарстанның дәүләт җыр һәм бию ансамбленең әйдәп баручы солистлары Айдар һәм Алия Мөхәммәтгалиевлар. Сәлам Айдар, сәлам Алия.
Үзегез белән якыннанрак таныштырып китсәгез иде. Кичкенәдән мин биюче буласым килгән иде минем, һәм Аллага шөкер, шушы хыялым чынга ашты да. 2008 елда мин Казан хореография училищесына укырга кердем. Бик теләп укыдым. Биюче булырга теләгем инде ул кичкенәдән килде. Һәм менә Аллага шөкер, шушы максатларга ирешеп, менә 2013 елдан бирле мин Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамблендә эшлим. Казан егете, мәктәпне тәмамлагач, Казан музыка көллиятенә укырга кердем. Инде көллиятта укыганда 2нче курста Татарстанның халык артисткасы Венера Гараева Хасановна мине Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамбленә эшкә чакырды. Кыен түгелме икегезгә дә бер өлкәдә кайнау? Бер өлкәдә эшләгәч, ул инде киресенчә без бер-беребезне тулландырып, шулай бер-беребезгә көч биреп эшлибез, Аллага шөкер. Ул ул чыгыш ясаганда инде мин җан атып торам, дугаларымны укып, шулай аңа яңа көчләр биреп, мин чыгыш ясаганда инде ул мине шулай дәртләндереп тора. Менә күп кеше бездән сорый, туймыйсызмы бер-берегездән дип. Шын мәхәббәт булганда, шын мөнәсәбәт булганда, нинди тую дигән сүз бар икән соң менә дөньяда белмим. Шуңа күрә безгә бик рәхәт. Икебез дә гел гастрольдә, икебез дә гел идә. Безнең яллар туры килә, безнең отпуск бергә. Күп кеше бит шуның белән азаплана. Отпускларын туры китерә алмыйлар. Безнең гел бергә, барысы да бергә. Икегез дә җыр һәм бию ансамблендә эшләгәч, инде сезнең танышуыгыз да нәкъ менә шунда булгандыр. Ничегрәк килеп чыкты, ничек таныштыгыз сез? 2013 елда ансамбльгә килдем. Айдар инде 3 ел ансамбльдә эшләгән инде ул вакытта. Мин дә инде теге караганым инде Айдарны, үздә тырыш, шундый матур тавышлы, аның тембры бик миңа күңелемә менә ничектер шулай менә ошап китте. Менә бер күрдән. Ләкин башта без дусларча гына үз мөнәсәбәтләребезне шулай алып бардык. Икәү генә без дөньяда, ике ваклар өчендә, яваклар безне яклар, безне аклар өчендә. Чыкса чыгар нишләсә дә, йөрәгемез өчендә, мин яраттым әле димәк, мәхәббәт үз өчендә. Сезнең менә күп вакытларыгыз ул гастрольләрдә үз әлбәттә. Менә күңелегезгә бик якын булган берәр шәһәр я булмаса төбәк бармы? Әлбәттә бар. Безнең җавабыбыз бер инде ул. Франциягә менә барган 2014 елның Мартик шәһәренә. Август аенда, Мартик шәһәренә, һәм ул иң истә калган шәһәр, чөнки шәһәрдән соң безнең менә мәхәббәтебез барлыкка килде. Аллага шөкер, без очраша башладык шәһәрдән соң, шәһәргә барып кайтканнан соң. Сезнең белән аралашу шундый рәхәт, хәтта вакытның үткәнен сизми дә калганмын. Бик зур рәхмәт шундый матур әңгәмәбез өчен. Сезгә бәхет һәм әлбәттә иҗатыгызда зурдан-зур уңышлар теләп калам. Амин. Бик зур рәхмәт. Бүгенгә ярты сәгатьлек тукталышыбыз азагына якынлашты. Синең белән Айзилә һәм Ваня иделәргә очрашканга кадәр сау бул.